бабайым Ахмаджанов Сабиржан Ахмаджанұлы, ол 1901 елінің 7 майында Балташ районы Ескі Салауыш ауылында туған, шында өскен. 1927 елда ол үйленген. Шулай ебет кіне яшаганда елімізге неміс фашистлары елбасарлар hücum etip büyük vatan soğuşun başlap жіберәләр. Бабайыбыз соғышқа китә. Һәм бабайыбыз өчен соғышчы була. Чөнки аның тырышлыгын бәяләгән күп медальләре була. Бабайыбыз исән-сау туган иленә кайткач, бөтен көчен биреп, үзенең туган колхозына эшкә керә. Һәм Шушма буенда Салауыш авылында су тегермәне була. Ул анда күп еллар эшли. Һәм шулай әйбәт кенә яшәгәндә ул бик каты авырып китә. 1969 елда ул дөнья менән мәңгелеккә хушлаша. Һәм ул үлсә дә аны район халкы бердә онытмый. Бабайыбыз истәлеге булып, анын Шушма буенда утырткан агачлары һәм ул яшәгән йорттагы зур-зур бакчалар истәлек булып кала.